Хайырлы иртә. Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Ширнең ничек җиңәсе, кышка авыруларга каршы торуның буалылар тәҗрибәсе. Бәйрәм күрке, чыршы сайлаганда нәрсәгә аеруча игътибар итәргә кирәк? Көтеп алган көн Саба районының Юлбат авылында яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Республикада суытты. Бүген 26 декабрь синоптикларның әйтүенчә урыны белән кар явуы ихтимал. Көндез һава температурасы 2-7 градус салкын. Иртәгә исә 10 градуска кадәр суыта. Юлларда көчле бозлавык, сак һәм игътибарлы булыгыз. Көзге кышкы чорда салкын тидерү очраклары ешая. Быелгы сезонда искәрмә түгел. Республикада салкын тиеп һәм грипп йоктырып табибка килүчеләрдә көннән-көн арта. Әйтик, Буа районында ширләмәс өчен нәрсә эшлиләр? Алсу Самигуллина язмасында. Укучылар мәктәпкә термометрия узганнан соң гына керәләр. Роальд Сәгъдиев исемендәге мәктәптә бу коронавирус инфекциясе таралу куркынышы белән бәйле рәвештә кертелгән таләпләрнең берсе. Бүген дә актуаль булып кала бирә. Присутствующих в классе нет, сегодня все. Салкын тиеп авыру очраклары артса да, укучыларның мәктәпкә йөреше кимемәгән. Чөнки белем йортында барлык саклык чаралары да күрелә. Нам ежедневно измеряют температуру. Мәктәпкә көн саен термометрия узып керәбез. Коридорга кирәк булса гына чыгабыз. Көндәлек дезинфекция үткәрелә. Моннан тыш санитар эшкәртү буенча актив эш алып барыла. Техник персонал атна саен хлор ремәсе ярдәмендә барлык өстлекләрне зарарсызландыра. Мәктәпнең һәр катында һаваны чистарту өчен рециркуляторлар урнаштырылган. Мы даже не отменяли температурный режим, термометрию. Термометрия үткәрү кече сыйныф укучылары өчен аерым керү юлы барысы да шул ук калды. Мәктәпләрдә күрелгән чаралар гына җитми әлбәттә. Районда соңгы арада ОРВИ белән авыручылар саны арта бара. Өстәвенә дуңгыз гриппы куркынышы да бар. Югары температура, коры ютәл, тамак ялкынсыну. Симптомнар охшаш, ә иң куркынышы өзлегү. Грипп күзләргә, бөйрәләргә зыян салырга мөмкин. Хроник авырулары булган кешеләргә ул аеруча куркынычлы. Исегезгә төшерәбез, авыруның беренче билгеләре сизелүгә үк табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Казан халкы яңа ел бәйрәмнәрендә 4 мәйданчыкта пиротехникадан файдалана алачак. Аларның урыннары экранда күрсәтелгән. Шәһәрдә янгын куркынычсызлыгы сагында күзәтчелек органнарының 470-тән артык хезмәткәре һәм янгын сүндерүчесе торачак. Бәйрәм көннәрендә балалар катнашындагы чаралар узучы 407 объект контрольдә була. 8 гыйнварга кадәр шәһәрнең кичектергесез җавап бирү хезмәтләре көчәйтелгән режимда эшләячәк. Бүлекчеләрнең җитәкчелеге тәүлек буе кизү тора. Исегезгә 8 гыйнварга кадәр Татарстанда махсус янгынга каршы режим гамәлдә. Тиешле булмаган урыннарда пиротехникалардан файдаланган өчен штрафлар салына, физик зат өчен 10 меңнән 20 мең сумга кадәр, юридик зат өчен 400 меңнән 800 мең сумга кадәр тәшкил итәчәк. Яңа ел алдыннан зур сөенеч. Саба районының Юлбат авылында өр-яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Әлеге вакыйганы авыл халкы зарыгып көтте. Ачу тантанасында район башлыгы һәм үзәк хастахана табибы да катнашты. Барлык уңайлыклары булган әлеге бинаны ачу Юлбат халкы өчен бәйрәмгә әверелде. Матур, бик уңайлы һәм Юлбат үзәгендә генә ачыла бит инде. Моңарчы безнең фельдшер-акушерлык пункты бәләкәйрәге. Уңайсызрак иде дип әйтим, җылы иде, уңайсызрак и бәләкәйрәк булгач, хәзер бик зур, уңайлы. Модульле фельдшер-акушерлык пунктын төзү сәламәтлек саклау ил күләм проекты кысаларында гамәлгә ашырылган. Районда 17нче булган Юлбат пункты төзелешенә май аенда кирешкәннәр. Авыл җирлеге өчен фельдшер-акушерлык пункты хастахана ролендә үти, дип билгеләп үтте Стройсити оешмасы җитәкчесе Илсур Шәрипов. Силами нашего предприятия в кратчайшие сроки был построен этот ФАП модульный. Район башлыгы Рәис Миннеханов авыл халкын фельдшер-акушерлык пунктның яңа бинасы ачылу белән котлап изге теләкләрен җиткерде.
Әлеге сәламәтлек саклау учреждениесе Юлбат һәм Теники авылларында яшәүче 581 кешегә хезмәт күрсәтә. Мөрәҗәгать итүчеләрнең күпчелеге йөрәк-кан тамырлары авыруларыннан һәм салкын тию чирләреннән зарлана. Бу вакыйга безнең авыл халкы өчен бик куанычлы булды. Инде biz моны күптәннән көткән идек. Айрым ачларга, айрым үзебезнеке булсын дип. Алга таба да исән-сау булып, хәвеф-хәтәрсез эшләргә язсын. Рәхмәт барсына да. Бу мәхәббәт бина халыкка озак еллар хезмәт итсен. Медицина пунктына бары тик авыруларны кисәтү максатында гына мөрәҗәгать итәргә язсын. Ләлә Зайнуллина, Диләрә Жаббарова, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Бәйрәм якынлашкан көннәрдә татар матбугаты нинди темаларга өстенлек бирә? Бу турыда тулырак матбугат күзәтү сәхифәсендә. Сүзне журналист Миназым Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Күзәтүне гадәттәгечә газеталардан башлыйбыз. Шәһри Казан газетасы безнең күбебез шикелле үк яңа ел мәшәкатьләре белән яши икән. Яңа ел табыннан ничек экономия ясарга дигән сорауны маңгаена ук чарып куйган. Бәхеттән мәхрүм итмик дип язуы да шул сабыйларны бәйрәм ясап куандыру турында. Тормышыбыз байда көн дә бәйрәм, көн дә туйны хәтерләтсә дә, яңа ел бөтенләй башка ул. Ул өр-яңа өмет хыяллар, алда көтеп торган сөенечле хәлләр, ул матур киләчәк. Иртәгәсе көнне һәр кайсыбыз бүгенгесеннән яхшырак итеп күз алдый шул. Чынлыкта да шулай булсын иде. Ә менә газетадагы туры сүзле ылпат артистыбыз Әсхар абый алай дип уйламый. Бер заманда да рәхәт булмады. Гаделсезлеккә түзә алмадым дип искәртеп әйткән ул ихлас әңгәмәсендә. Үзе өчен түгел, иле, милләте өчен җан аткан затның, димәк, шулай дип әйтергә хакы бар. Кыскасы, Әсхар абыйның кунак бүлмәсендәге әңгәмәсе бер тында укыла. Шәһри Казан газетасы бу санында Татарстанның мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллинның көнүзәк проблемаларга мөнәсәбәтен ачыкларга тырышкан. Мәгариф өлкәсендәге озак еллар эшләгән үз түрәбезнең җаваплары миңа ихлас булып тоелды. Тәпәлешле булганнарга бу әңгәмәне һичшиксез укып чыгарга киңәш итәр идем. Ватаным Татарстан газетасы яңа елдагы озын-озак елларны кайгыртып, Татарстандагы барып күрерлек кызыклы урыннарны барлыган. Сүз уңаеннан шунысын да әйтергә кирәк. Былтыр яңа ел каникулы көннәрендә Татарстанга 140 мең кеше кунакка килгән. Быел булсан 180 меңгә җитәр дип фаразлыйлар. Бу исәпкә сезнең дә кируегез ихтимал, шуңа да барып күрерлек урыннар белән таныша торсагыз да була. Газетадагы таң бер игътибарга лаеклы язма «Кем идек, кем булдык» дип атала. Сәнгать темасына битараф булмаган укучыларга Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Салават Фатхетдиновның турдан ярып биргән җаваплары ошагандыр дип уйларга кирәк. Ничек кенә булмасын, халык җырчысының сүзләренә колак салу бер артык булмас иде. Симбикер журналы Кәрим Тинчурин исемендәге театрда инде 5 елдан бирле эшләп килүче Могҗиза татар театр студиясе турындагы язма белән башланып китә. Мөмкинлекләре шикләнгән һәм даун синдромлы балаларны сәхнәгә алып чыгучы халык артистыбыз Зөфәр Харисовка чыннан да могҗиза тудыручы дип карый башлыйсың ул язманы укыганда. Шундый үрнәкләрне күреп, барыбыз да кулган килгән кадәр игелек эшли алсак, бу дөнья бөтенләй икенчегә әйләнсен, исебездән чыгармасак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Республикада чыршы операциясы башланды. Бу Урман хуҗалыгы министрлыгы хезмәткәрләренең еллык профилактик чарасы. 31 декабрьгә кадәр алар браконьерларның урманда алысларны кисмәсен өчен күзәтәләр. Законсыз кискән өчен җитди штрафлар каралган. 3 меңнән алып 300 мең сумга кадәр. Моннан тыш зыянны да капларга туры киләчәк. Мондый җинаятьнең шаһитләре булган чиракта татарстанлыларны битараф калмаска чакыралар. Телефон номеры экраннарда күрсәтелгән. Яңа 2023 ел торган сайын якыная төшә. Шуңа да хәзер күпләр яңа ел мәҗбүрияте чыршы эзләү белән мәшгуль. Әйтергә кирәк, чыршы базарлары бөтен республика буенча эшли, сайлау мөмкинлеге дә узган елдагыча зур. Ә менә бәясе күпкә булмаса да күтәрелгән. Чыршыны сайлаганда нәрсәгә аеруча игътибар итәргә кирәк? Җавап киләсе язмада. Өйгә алып кайтканчы чыршы берничә этап уза. Артык ботакларын, көпшәнең аскы өлешен кисеп алалар. Биредә Европа чыршысы, ак чыршы, нарат. Сосна у нас, она дольше держится, например. Нарат озаграк саклана, ә менә Европа чыршысының хуш исе ныграк сизелә. Шәнечкеле чыршы матурлыгы белән ошый. Алар бәяләре белән дә аерыла. Иң кыйммәтлесе ак чыршы. Европа чыршысы яшелләреннән бераз арзанрак. Бәяләре биеклегенә, тышкы кыяфәтенә дә бәйле. Уртача 2 метр
метр биеклектәгесе 1500-нан 5000-гә кадәр тора. Каждый год, и сейчас мы приезжаем сюда, выбираем елку. В данный момент голубой всегда беру. Сатып алу алдыннан яңа ел агачын энәләр буенча сайларга кирәк. Сәламәт чыршылар һәм наратлар бер төрле төсле, ачык ылыс исле була. Шуның белән дә ясалма чыршыдан алар отышлы. Чыршы олмасын өчен махсус җайланма бар. Индивидуаль рәвештә көпшә зурлыгында әзерлиләр. И вот она стоимость около 100 рублей там. Яңа ел агачын алдан ук алырга киңәш ителми. Энәләре тиз арада кыела башлый, төсен югалта. Иң кулай вакыт яңа елны каршылауга бер атна кала алу. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Берничә сәгатькә Пушкин чырына кайтып килү. Түбән Каманың 36-нчы мәктәбендә яңа ел балы оештырылды. Бәйрәм карнавалында мәктәп укучылары, укытучылар үзләре дә катнашты. Бәйрәм мизгелләрен Түбән Камадагы хәбәрчебез Гөлия Нигъматуллин да күреп кайтты. Күпреп торган затлы күлмәкле кызлар, кара фрак кигән егетләрнең вальс әйләнүләре тамашачыны берничә гасыр артка чигенеп, ул чор мөхите белән хозурланырга мөмкинлек бирә. Дөрес, моңа ирешү өчен катнашучыларга берничә ай репетициялар ясарга туры килә. Тырышлык заяга узмый. Мондай чараны уздыру традициягә керде. Безнең мәктәптә яңа ел балы 2нче тапкыр уздырыла. Бу кичә балаларда тарихка, биюгә мәхәббәт тәрбияли. Борынгы гасыр биюләренә багышланган бал 36-нчы мәктәптә оештырыла. Укытучылар белән укучылар карнавал үткәрергә булалар. Пушкин балыннан соң әдәби әсәрләрне уку күпкә кызыграк ди оештыручылар. Мондай вакыйгалардан минем тарихны һәм обществознание күбрәк өйрәнәсем килә иде. Борынгы гасыр биюләрен үзләштергә теләүчеләрне Ялкын яшүсмерләр клубында көтеп калалар. Өлкәннәр өчен дәресләр исә Альфа клубында үткәрелә. Гөлия Нигъматуллина, Рафаэль Ракипов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Яңа ел якынайган саен бәйрәм рухы да ныграк сизелә. Башкалабыз Казанда полицейский Дед Мороз дип исемләнгән хәйрия акциясе старт алды. Яңа ел алдыннан полиция хезмәткәрләре авыр тормыш хәлендә калган гаиләләргә ярдәм итә. Балаларга бүләкләр тапшырып, гаиләләр белән кышкы чорда куркынычсызлык кагыйдәләре турында да профилактик әңгәмә үткәрә. Тимур белән Кира күптән көтелгән кунаклар белән яңа ел җырын җырлап әйлән-бәйлән әйләнә. Шигырь сөйләп бүләкләр ала. Бу яңа ел өчен алар үзенчәлекле, чөнки Кыш бабай белән Кар кызы аларга яңа ел төнендә көтмичә алдан ук килде. Яңа ел алдыннан полиция хезмәткәрләре инде традиция буенча балаларга кунакка килә. Хәзер аларның ярдәменә бигрәк тә сабыйлар һәм өлкәннәр мохтаҗ. Бар гаилә белән кунаклар куркынычсызлык кагыйдәләре турында сөйләшә һәм әлбәттә бүләкләр тапшыра. Детям были переданы сладкие подарки. Балаларга татлы бүләкләр, уенчыклар, канцелярия кирәк-яраклары тапшырылды. Полиция хезмәткәрләре Кыш бабае һәм Кар кызы бүләкләр белән балалар йортларына, шулай ук интернат мәктәпләргә дә килә. Акция 8 гыйнварга кадәр дәвам итә. Ләлә Зайнуллина, Валентина Васильева, Татарстан яңалыклары. Безнең Татарстан телерадио компаниясе Русфон хәйрия җәмгыяте белән берлектә 2022 елга нәтиҗә ясый. Һәр атна саен без сезгә, хөрмәтле телевизор караучылар, авыру балаларга ярдәм итү буенча мөрәҗәгать итеп килдек. Битараф булмауыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Республиканың игелекле кешеләре ярдәмендә барлыгы 26 миллион 500 мең сум акча җыелган. Анастасия Бертникованың бәйрәм мәшәкатьләре 9 елга ул беренче тапкыр яңа ел чыршысын бизәргә ярдәм итә. Шунда ук теләк теләргә дә өлгерә. Бер хыялы тормышка ашкан инде. Ул ишетә башлаган. Туганнан бирле церебраль паралич диагнозы булу сәбәпле ул бөтенләй ишетмәгән. У нас был слуховой аппарат. Бездә моңа кадәр ишетү аппараты бар иде, ләкин андый ук куәтле түгел. Кайсы бер хәрефләрне ишетми иде. Яхшырак ишетү өчен көчле аппарат кирәк. Ул 500 мең сумга төшә. Гаилә өчен күтәрә алмаслык сумма була. Бу хакта без сентябрьдә сөйләгән идек. Тамашачылар һәм башка хәйриячеләр белән бергә кирәкле сумма җыелды. Яңа ел алдыннан барысы да мөгҗиза көтә. Күп кенә кешеләр ярдәме белән бу мөгҗиза безнең белән 2022 елда ук булды. Безнең хыял тормышка ашты. Минем балам дөньяның барлык тавышларын да ишетә.
Телевизор караучылар бу зәңгәр күзле сабыйның да тарихын хәтерлидер. Даниил Петров шулай ук церебраль параличтан авырлыгы аз булудан интегә. Гадәти ризыкны ул ашый алмый. Дәвалау туклануы гына коткара. 1 елга запас 300 мең сумга төшә. Благодаря вот этому специальному лечебному питанию Махсус дәвалау туклануы ярдәмендә ул үсә, яши, авырудан интекми. Мин Русфондка, Русфонды вәкилләренә махсус дәвалау туклануын алырга ярдәм иткән барлык хәйриячеләргә рәхмәт белдерәм. Атна сайын Русфонд белән бергәләп сезгә сәламәтлек буенча проблемалары булган балалар турында сөйлибез. Кемгәдер тернәкләндерү чаралары кирәк, кайберләрне кыйммәтле дәвалау таләп ителә. Камилланы да медикаментларга акча җыеп, көчле авырудан хәйриячеләр коткарды. Безнең тернәкләндерү җиңелрәк уза. Массаж ясыйлар. Бөтен гаиләбез белән рәхмәтебезне җиткерәбез. Һәр вакыт ярдәм итүчеләрнең барысына да рәхмәт. Быел Русфонд карамагында 60 бала ярдәм алды. Республика халкы алар өчен 26 миллион ярым сум акча җыйды. Сабыйларның барысы да бик рәхмәтле. Янәшәдә шундый киң күңелле, ярдәмчел кешеләр булганда, алар чын-чынлап мөгъҗизага ышана. Алия Галиуллина, Фируза Насырова, Илдар Галауддинов, Владимир Юрков. Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Әлеге проект Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты һәм президент каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Аны Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев алып бара. Бүген сүзебез күренекле язучы, публицист, җәмәгать эшлеклесе Габдрахман Әпсәләмов турында. Аның данлыклы Ак чәчәкләр романы төрле телләрдә 5 миллионнан артык тираж белән 20 тапкырдан артык басылган. Бу көннәрдә, ягъни 28 декабрьдә, Габдрахман Әпсәләмовка 111 яшь тулган булыр иде. Язучы фронтовик Габдрахман Әпсәләмов 20-нче йөз татар әдәбиятында үзенең ныклы урыны булган, әсәрләре әлегәчә иң күп басыла һәм укыла торган әдипләребезнең берсе. Аның 1960 елларның беренче яртысында язылган Ак чәчәкләр русчага тәрҗемәдә Белые цветы романы төрле телләрдә 5 миллион данә тулай тираж белән дөнья күрә. Габдрахман Сафа улы Әпсәләмов 1911 елның 28 декабрендә элекке Пенза губернасы Краснослободск өязе, хәзер Мордва республикасының Ковылкино районы Иске Аллагол авылында туа. Үз авылларындагы башлангыч мәктәпнең 3 сыйныфын тәмамлагач, ул Мәскәүгә китеп, укуын Нариманов исемендәге 27-нче татар урта мәктәбендә дәвам иттерә. Шунда әдәби иҗат белән кызыксына башлый. Әдәби түгәрәккә йөри, пьесалар, шигырьләр һәм хикәяләр яза. Арада берсе Әнвәр Тегермәне исемле шигыре Октябрь баласы журналында басылып та чыга. 8-нче сыйныфны тәмамлагач, Габдрахман Әпсәләмов ФЗО мәктәбенә укырга керә. Аннары 7 елга якын Мәскәү заводларында слесарь һәм токарь булып эшли. 1940 елда Максим Горький исемендәге әдәбият институтын тәмамлый. Шул ук елда Татарстан дәүләт нәшриятында яшь әдипнең балалар өчен язылган Киләчәк безнеке исемле пьесасы, тагын 1 елдан Бәхет кояшы исемле хикәяләр җыентыгы басылып чыга. 1941 елда Габдрахман Әпсәләмов сугышка алына. Башта Карелия фронтының диңгез бригадасы составында миномет расчеты командиры, разведчик. 1943-46 елларда фронт газетларында хәрби хәбәрче булып хезмәт итә. Аннары Япониягә каршы сугышта катнаша. Сугыш темасы соңрак аның бөтен иҗаты буйлап уза. Ул яшьлегенә туры килгән дәһшәткә һәм аның каһарманнарына берничә роман, повесть багышлый. Сугыштан соң Габдрахман Әпсәләмов җиң сызганып иҗади эшкә тотына. Ул 8 роман: Алтын йолдыз, Гази нур, Сүнмәс утлар, Ак чәчәкләр, Мәңгелек кеше, Күк күкрәр, Агыла болыт, Яшел яр романнарын, шулай ук күпләгән повестлар, хикәяләр, журнал мәкаләләре, тәрҗемәләр авторы. Тыгыз иҗади тормыш белән яшәвенә карамастан, Габдрахман Әпсәләмов гомере буе җәмәгать эшләре белән шөгыльләнә. 6-нчы чакырылыш СССР Югары Советы депутаты була. КПССның 22-нче съезды делегаты итеп сайлана.
Сайланулы вазифаларынан күп тапкырлар Россия һәм Татарстан язучылар берлекләренең идарә әгъзасы булуын, узак еллар Казан утлары һәм Дружба народов журналларының редколлегия әгъзасы итеп сайлануын да әйтик. Габдрахман Сафа улы 1979 елның февралендә Казан шәһәрендә вафат була. Яңа татар бистәсе зиратында җирләнә. Язучының гаиләсе турында берничә сүз. Демобилизацияләнгәннән соң 1946 елның апрелендә ул үзен үзбәк тылында көтеп алган сөйгәне Маһинур белән Казанга күченеп кайта. Сүз уңаеннан Маһинурның чыгышы белән татар морзаларыннан булуын, агасы Гыйниятулла Сали Әхмәтнең Харбин мәчетенең беренче имамы икәнен белдереп үтик. Яшь гаиләнең Казанда 2 балалары, уллары Булат һәм кызлары Ләлә туа. Ләлә Абсалямова инглиз теле укытучысы, Мәскәүдә яши. Аның ире атаклы джаз саксофонисты һәм композитор Алексей Козлов. Булат Абсалямов талантлы галим һәм педагог. 1995 елда 48 яшендә вакытсыз дөнья куя. Габдрахман Абсалямовның оныгы Альбина Булат кызы Абсалямова танылган шагыйрә, Казан журналының баш мөхәррире. Тагын бер оныгы Тимур Булат улы Абсалямов икътисад фәннәре кандидаты. Язучының вафатыннан соң да 40 елдан артык вакыт узды, әмма аның исеме онытылмый. Иң популяр әсәре Ак чәчәкләр романы буенча фильм төшерелде. Казан шәһәрендәге бер урам язучы исемен йөртә. Абсалямов урамын кисеп узучы Ак чәчәкләр Белые цветы бульвары шәһәр халкының яраткан ял урыны. Габдрахман Абсалямовның китаплары бүгендә кабаттан бастырып чыгарыла. Аларны яшьләр укый, интернеттан күчереп ала. Язучы бәхете шундый буладыр. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген студия кунагы Татарстан Диния нәзарәтенең шәригать мәсьәләләре буенча бүлек мөдире, Казан шәһәренең казые, Әхмәт Зәки мәчетенең имам хатибы Булат Мөбәрәков. Әмин Шулпан Әмири бүгенгә сезне белән сау булашам. Сау булыгыз.